Жираф кыры жер өстендә яши торган иң озын буйлы хайван. Аның авырлыгы 500 килограммнан 1900 килограммга кадәр, ә буе 6 метр. Буеның өчтән берен жирафның озын муены алып тора. Жирафның теле айрым игътибарга лаек. Ул көрән төстә, бик озын һәм мускуллы. Аның ярдәмендә жираф зур биеклектәге агачларның ботакларына үрелә ала. Бу вакытта жирафның теле авызыннан 40-45 сантиметрга чыгып тора. Мондый озын теле белән жираф хәтта колакларын да чистарта ала. Тик менә су эчкәндә бу хайванга озын муены да, теле дә булышмый. Ул басып торган килеш суга үрелә алмый. Аңа аякларын киң итеп, ике якка айырырга яисә тезләнергә туры килә. Жирафның тиресендәге таплар да үзенчәлекле. Алардан төзелгән рәсем, бизәк уникаль. Ике жирафта бер үк рәсем кабатланмый. Аяклары нечкә һәм озын булуга карамастан, әлеге имезүчеләр бик шәп йөгерә. Сәгатенә 60 километр үтә ала. Шулай ук бик оста сикерә дә, метр ярымлык киртәләрне дә сикереп үтә ала. Тик жираф бары каты ислектән генә йөрергә сәләтле. Сазлыкларны һәм елгаларны ул урап үтәргә тырыша. Жирафлар тәүлегенә 10 минуттан алып 2 сәгатькә кадәр баскан килеш яисә аякларын үз астына бөкләп йоклый. Жираф нигездә сусыл акация, сирәгрәк мимоза һәм кыргый абрикос агачы үсентеләре белән туклана. Көн саен ул 30 килограмм азык ашый. Моның өчен тәүлегенә 16-20 сәгать сарыф итә. Сусыл үсемлекләрдә булган дым ярдәмендә жираф озак вакыт су эчмичә дә тора ала. Аннары бер үчедә 38 литр су эчеп бетерә. Жираф ялгызы да башка жирафлар белән кичкенә генә көтүләргә дә берләшеп яши ала. Еш кына антилопалар һәм зебралар янына килеп урнаша. Ана жирафның йөклелек чоры 14-15 айга сузыла. Яңа туган жираф 100 килограммга кадәр авырлыкта һәм якынча 1,5 метр озынлыкта була. Нәни жираф яшь ярымга кадәр әниләре карамагында үсә. Аннары әкренләп мөстәкыйль тормышка ияләшә. Жирафның туган ягы кояшлы Африка саванналары. Ул җир шарының башка континентларында очрамый. Жираф ирекле тормышта 25 ел, кешеләр карамагында 35 ел яши.